Бүген 1 декабрьдә илдә инвалидлар декадасы башланды. 3 декабрь сәламәтлеге ягыннан физик мөмкинлеге шикләнгән кешеләр көне булачак. Әлеге дата белән бәйле рәвештә декабрь башын инвалидлар декадасы итеп үткәрү традицияга керде. 10 көнлек җәмгыятебезгә янәдән аларга даими игътибар бирү, социаль яклау кирәклеге турында искәртә. Саба районында барлыгы 3941 физик мөмкинлеге шикләнгән кеше гомер кичерә. Араларында тулы канлы тормыш белән яшәүчеләр байтак. Мәдәни, спорт чараларында актив катнашып кына калмыйча, районга зур җиңүләр белән кайтучылар да бар. Алар белән без сезне даими таныштырып торабыз. Ә бүген сүзебез кабат Кояш кызы Ләйсән Зарипова хакында. Спорт сила. Вам телеем все добра. Стопа, важно, сесне, бела, нугасяса, басывцва. Ләйсән спорт белән ныклап тренерлар ярдәмендә 2014 елда шөгыльләнә башлый. 2016 елда теннис дөньясына беренче адымнарын ясый. 2018 елда беренче тапкыр спортлин буенча Россия чемпионатында катнашып, икенче урын ала. Шул ук елны Португалияның Мадейра утравында дөнья чемпионатында 3нче урынны алып бронза медаль белән кайта. 2019 елда Европа чемпионатында 1 алтын, 2 көмеш медаль ала. 2021 елда Италияның Феррара шәһәрендә шәхси разряд буенча 3нче урынны, команда зачетында 2нче урынны яулады. Быел исә башкалабыз Казан шәһәрендә булган махсус олимпиаданың бердәм уеннарында 2 алтын, 1 көмеш медальле булды. Россия чемпионатында парлы разрядта алтын, катнашта көмеш медаль иясе булып, Россия чемпионы исемен алды. Ләйсәннең тагын бер күңелле яңалыгы. 31 октябрьдә аңа Россиянең спорт мастеры дигән мактаулы исем бирелде. 21 ноябрьдән 26 ноябрьгә хәтле Курган шәһәрендә спортлин буенча өстәл теннисының Россия кубогы булып узды. Без инде бу кубокта бик зур дәрәҗәләргә ирештек. Безнең Татарстан командасы белән составында Ләйсән дә инде үзенең бөтен көчен куеп, көрәшеп, менә шушы 2 кубок Россия кубогына ия булды. Катнаш разрядта Новиков Андрей белән һәм парлы разрядта Утар кызы Полина Кадырова белән көрәште. Bütün куйган тырышлыкларыбыз юкка чыкмады, Аллага шөкер, җиңеп чыктык, сөенеп кайттык. Алга таба инде безнең хәзер бик зур ярышлар көтә, безне яңа стартлар көтә. Иң зур, иң олы һәм бик дулкынландыра торган ярышлар бу инде март аенда Саранск шәһәрендә Россия чемпионаты булып узачак. 10-сыннан 15 мартка хәтле, 19 марттан 26 мартка кадәр Төркиянең Анталия шәһәрендә дөнья чемпионаты була. Бу трисом уеннары була. Бу мульти соревнование дип атала инде бу икенче төрле әйткәндә. Без анда инде 57 ил катнашачак. Без инде Россия җыелма команда составында данын якларга барабыз, Алла бирсә. Без инде шушы уңышларның өстендә эшләүче тренерларыбызга Фарход Усманович Исмаилов, Хайым Фарходович Исмаилов, Азат Васильевич Валиуллинга бик шиксез рәхмәтле, чөнки спортка булган мәхәббәтебезне алар инде безне бик шушы спортка алып килүче кешеләр, чөнки спортсмен гына тренер ярдәменнән башка бер нәрсә булдыра алмый. Бу инде тандем дип әйтәбез, тренер һәм спортсмен. Рәмзия ханым Ләйсән өчен әни генә түгел, ул аның сәламәтлеге сагында торучы, психологы, якын дусты, тренеры да. Мин 22 елда шушы Ләйсәнгә ярдәм итү ниятеннән инде үземдәген 724 сәгать физкультура институтында мин адаптив спорт төре буенча тренер профессиональный подготовка уздым, диплом алдым һәм шушы диплом нигезендә мине дә җыелма Россия командасына алдылар специалист буларак. Мин инде үземнең ярдәмем шушы даун синдромлы спортсменнарга тиер дип ышанам, чөнки миссия дәвам итә. Гомер буе шуларга ярдәм итеп яшәдем. Алга таба да шундый ярдәмнәр бирегә язсын, насыйп итсен. Бергә хәзер уңышларга таба инде алга таба барабыз.
Алар гомер буйлап бергә атлап бара, уңышларга бергәләп ирешәләр, киләчәккә яңа максатлар куялар. Ә алда сынаулар, киеренке ярышлар күп булачак. Без аларда Ләйсәннең җиңәчәгенә ышанабыз.